Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Дәвамы бар. Синоптиклар быелгы февральне кышның тотрыксыз көтелмәгән хәлләр китереп чыгарырга сәләтле ае дип бәяли. Сабыйларга сөенеш Татарстан китап нәшрияты бастырып чыгарган 200 исемдәге китап республиканың мәктәп һәм мәктәпкәчә муниципаль китапханәләре фондларына тапшырыла. Асылын беләбезме? Халыкара хиҗаб көненә багышланган мөселман хатын-кызлары мәҗлесеннән безнең репортаж. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 12 февраль республикада аязучан болытлы һава. Синоптиклар көндез урыны белән кар фаразлый. Көндез һава температурасы 13 градус салкын, юлларда бозлавык саклана. Махсус хәрби операция зонасына республиканың төрле районнарыннан гуманитар ярдәм туплап узату дәвам итә. Бу көннәрдә Яшел Үзән районы халкы да алгы сызыкта булган хәрбиләр өчен ярдәм җибәрде. Язмабыз Яшел Үзән районыннан. Сызыктагы хәрбиләр өчен кышкы чорда кирәкле бар әйберләр тупланган. Махсус хәрби операция өчен Василий бистәсендәге предприятиедә УАЗ ремонтланган һәм җыелган 30 портатив мич ясалган. ПП МП-33. Безнең предприятиедә эшләнгән күчмә портатив мобиль мич. У мобиль портатив авырлыгы 7 килограмм. Узган елда 120 тонналык 24 гуманитар конвой җибәрелгән. Ел башыннан бу инде икенчесе. Хәзер исә яраларны эвакуацияләү һәм кирәк яраклары китерү өчен төзелеш материаллары, азык-төлек, кием салым, 2 УАЗ автомобиле алгы сызыкка китә. На сегодняшний день 13-й. Бүгенге көндә Яшел Үзән шәһәреннән 13-нче конвой шунда тора. Мариупольне узганнар. Без яшерен ут алып барга мөмкинлек бирүче узакка сузылган тормоз компенсаторын эшләп бетергә тиеш идек. Бар җирдә дә йөри алырлык автомобильләр кирәк. Радик Таулин, Людмила Денисова, Александр Костин, Яшел Үзән хәбәрләре. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Яхшы китап иң ышанычлы юлдаш. Татарстан китап нәшрияты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия ярдәме белән басмалар әзерләде. Татарстан китап нәшрияты балалар бакчасы сабыйларын, мәктәп укучыларын тел күнекмәләренә өйрәтү өчен нинди генә басмалар белән сөендерми. Алар ярдәмендә бала теленә җиңел өйрәнә, фикерләү сәләте дә үсә. Быел алар тагын бер зур юнәлешкә җиң сызганып керешкән. Татарстан районнарында белем бирүнең этномәдәни компонентлы Чуаш, Удмурт, Марый, Мордва телләрендә укыту методик әдәбият һәм балалар китаплары әзерләгән. Татарстанда яшәүче башка милләтләр телендә яклап, менә шушындый проектларны тормышка ашырабыз. Моның өчен инде безнең рәисебезгә Рөстәм Нургали улына бик зур рәхмәтле һәм инде комиссияны булдырган өчен рәисебез каршында шу комиссия эшләп килгән өчен бик зур рәхмәтләр ишетергә туры килә. Инде менә бүгеннән соң хәтта күрше республикалардан да рәхмәт хатлары да килде. Бу бер генә проект түгел, безнең нәшриятыбыз тарафыннан менә әле быел да ел дәвамында бер 4 проект шушындай 4 проект булачак. Әлеге проект Татарстанда белем бирүче оешмаларда этномәдәни компонентлы китапларга ихтыяҗны өйрәнү нигезендә тормышка ашырыла. Татарстанда Мари, Удмурт, Чуваш телләрендә укыткан мәктәпләр менә 4 телдә шушы безнең күрше республикаларыбызда яшәгән милләттәшләребез телләрендә укыткан һәм алар балалар бакчалары да бар, тәрбия алган балалар. Әмма ләкин алар менә мөрәҗәгать итеп киләсе 2 атнада инде алар мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына барып җитәр. Якын арада 2000 дәнәдән артык тиражлы 200 исемдәге китаплар республиканың мәктәп һәм мәктәпкәчә муниципаль китапханәләр фондына тапшырыла. Ләлә Зайнуллина, Ирик Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшр ителүче газета журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәров бирәбез.
Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Кар кройдан бушаган арада татар матбугатындагы күзгә башка чалынган язмалар белән танышып китик. Казанда татарча көрәш буенча иң дәрәҗәле ярыш узды. Муса Җәлил истәлегенә багышлап оештырылучы бу турнир Татарстанның кайсы гына районында үткәрелсә дә, заллар көрәш ярышусы татарлар белән тулган була. Шулай булмый хәле дә юк. Көрәш безнең канда. Шәһри Казан газетасы да рәхмәт төшкере әлеге саллы бәйге турында зурдан күп материал бастырган. Тамашаны күрми калган иратларга батырлар исемлеге белән генә булса да танышу артык булмас. Татарстанда фермерлар саны кими. Узган ел 128 фермер эшен туктаткан. Алар урынына нибары 38 кеше генә тәвәккәлләп яңа эшен башлап җибәргән. Фермаларын ябып, малларын бетереп, кулларын селкеп китеп баручылар арасында 10 елдан артык эшләгәннәре дә, 4-5 ел гына эшләп карагучылар да булган дип яза Ватаным Татарстан газетасы. Сәбәп нидә? Фермерлар нәрсәдән канәгать түгел? Газета хәбәрчесе бу сорауларга җавапны фермерларның үзләре белән сөйләшеп ачыклаган. Ул җавапларны кыска гына итеп, мондый таблицага да сыйдырып куйганнар. Җитештерелгән продукцияның арзан, техниканың һәм ягулык майлау материалларының киресенчә кыйммәт йөрүе, банк кредитларының югары ставкасы, отчетлар, тикшерүләр авыл кешесенең күңелен суыта дигән нәтиҗә белән ничек килешмисең ди инде. Хәлләр тагында кискенләшә башласа, хөкүмәттәгеләр дә ишетер һәм килешер әле бу сәбәпләр белән. Соңга гына калмасыннар иде. Фәнгә игътибарны арттырырга кирәк дип тәкърарлый торгач, әнә Россия президенты фән көнендә академикларның хезмәт хакын 2 мәртәбә арттырырга тәкъдим иткән. Татарстанда исә 24нче ел фән һәм фәнни техник үсеш елы дип игълан ителде. Яшьләр дә тартыла башлаган хәзер фән өлкәсенә. Хәзер бу өлкәдә аларның өлеше 60% тәшкил итә дип яза шул ук Ватаным Татарстан газетасы. Алганны бирә дә белди безнең халык. Акча ягы такыр булып, микрофинанс оешмаларының кредит өләшүче банкларның ишек бусагаларын таптарга мәҗбүр булган кешеләрнең саны кимеми, артагына бара икән. Бурычсыз яшәп буламы дигән сорауга җавапны газетадагы язмадан укып табарга була. Бу турыда безнең халык булай дигән: бурычлы булып йокыдан торуга караганда, аш булып йокыга ятуың яхшырак. Акчага бәйле бурычларыбызны гына түгел, кешелек сыйфатларына кагылышлы бурычларыбызны намус белән үтәп яшәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Октаныш районы ЗАГС бүлегендә 2024 елның 1нче гаиләсе теркәлде. Октаныш баш авылыннан Хакимовлар гаиләсе никахларын законлы рәвештә рәсмиләштерде. Гаилә елында Октанышның 1нче никахы әнә шулай тантаналы итеп рәсмиләштерелде. Октаныш баш авылыннан Хакимовлар үзләренең гаиләләренә нигез салды. Алла бирсә, тыныч, тату гаилә белән бергәләп сау-сәламәт булып яшәрбез, Алла бирсә. Яшь парлар мәңгегә бергә булырга вәгъдәләшеп, балдаклар алыша. Якыннары матур киләчәк, тигез тормыш тели. Гаиләләре нык булсын, балаларны күп итеп үстерсеннәр, бер-берсенә терәк булып, бер-берсенә ярдәмче булып, бер-берсен хөрмәт итеп, картаймыш көннәренә бер-берсенә кирәк булып, балаларны һәм оныкларны куанышы күреп яшәргә насыйп итсен Ходаем. Район ЗАГС бүлеге җитәкчесе бәхетле яшьләрне гаилә елында теркәгән тәүге пар буларак тәбрикләп, аларга истәлек бүләге тапшырды. 2024 елда теркәлүче парларның күбрәк булуын теләде. Быел без инде гаилә елында тагында матуррак гаиләләребезне тагында күрсәтербез. О бергә яшәгән 50 ел, 60 ел һәм инде да күбрәк яшәгән парларыбызны районыбыз халкына танытып, алар үрнәгендә яшьләребез тәрбияләнер дигән иң матур теләкләрдә калабыз. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Милли һәм дини кыйммәтләрнең асылын беләбезме? Күркәм эшләре белән үрнәк булырлык мөслимәләр кемнәр? Халыкара хиҗаб көненә багышланган мөселман хатын-кызлары мәҗлесеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Татар утарына кунакка килүчеләрне капка төбенән үк мамык шәлләре, ыек башлары белән күргәзмә җәлеп итте. Урам күргәзмәсе затлы залга күчте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кайбер мөселман илләрендә хиҗаб белән бәйле аерым истәлекле көннәр бар. Февраль аенда халыкара югарылыктагы хиҗаб көне 2013 елдан бирле билгеләп үтелә.
минемчә хатын-кызларга кагылышлы чаралар ирләргә караганда күбрәк. Бәлки кызганычка каршы да дип әйтеп була, ләкин шундый бер пәйгамбәрбезнең хадисе бар: "Фаалейкум бидинил аджуз", ягъни ахыр заманда апаларның диненә карап, аларга охшап динегезне тотыгыз. Шул мәгънәдә бер хадис килә. Шуңа күрә безнең халкыбызда да бигрәк тә апалар динебезне саклады. Бер авылга килсән, бабайлар әз булса да, Аллаһка шөкер, апаларыбыз күп йөриләр, мәчетләребезне тоталар, Аллаһка шөкер. Хиҗабның исеме төрлечә: химар, бурка, тәсәттүр дигән исемнәре дә барлыгын искәртте мөфти. Әмма татарлар аны яулык дип атый. Үз эшчәнлегенең бер тармагын мөселманнарны яклау юнәлешендә алып барган Руслан Нагиев яулык кию белән бәйле проблемалар килеп чыкканда мөслимәләрнең үзләрен ничек тотарга тиешлеген аңлатты. Я рекомендую. Мондый сораулар эш урынында яки уку йортында килеп чыга. Оппонентлар үз дәгъваларын дөньяви дәүләттә яшәүебез, диннең дәүләттән аерылган булуы, яулык бәйләүнең теге яки бу оешма яки уку йортындагы нормаларга туры килмәү белән бәйле аңлата. Бездә барлык гражданнар милләтенә һәм диненә карамастан тигез хокуклы. Һәм бу оешмаларда кабул ителгән норматив актлар конституциягә һәм федераль законнарга туры килергә тиеш. Чарада Төркия вәкиле Мәврә ханым шәхсән Россиянең төрле төбәкләрендә дини эшчәнлек алып баручы мөселман ханымнар онлайн кушылды. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте һәм Татарстан мөслимәләре берлеге оештырган мәҗлестә чыгыш ясаучылар милли һәм дини асылыбызны киләчәк буынга тапшыруда мәчет каршындагы мөгаллимәләр курсларының, модельерларның хезмәтенә зур бәя бирде. Мөслимәләр өчен тегелгән кием үзгәреш кичерә, зәвыклылана бара. Күргәзмә оештырган шәл бәйләүчеләр дә сәхнәдә. Безгә тагын да сезнең белән очрашулар насыйп булсын. Татарстан мөслимәләре арасында аеруча активлык күрсәтүчеләргә төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырылды. Ел абыстайы дигән диплом да аңа. Без эшлибез, Аллаһның ризалыгын өмет итеп. Алган белемебезне башкаларга җиткерик тә, иманнарыгызны, балаларның, өлкәннәрнең бердәмлек булсын, арабызда дуслык, татулык булсын. Әлфия Самат, Вәсилә Рәхимова кебек озак еллар дини темага язучы газета һәм телевидение журналистлары да билгеләп үтелде. Бик дулкынланып киләбез һәр очрашуга. Мин бит инде дин иреге ачылганнан бирле шушы теманы язучы журналист, шушы Казанда кайнаучы һәм үзебезнең мөслимәләребез тормышы булсын, мәчетләр тормышы, мәдрәсәләр тормышы булсын. Мин аны мөмкин булган бөтен җирдә күрсәтеп, шуңа шатланып йөрүче журналист идем. Менә бүген мине ел журналисты итеп, матур итеп тәкъдим иттеләр. Шундый бүләккә лаек булдым. Әлбәттә, бу безнең бер минем генә тырышлыгым, бер минем генә уңышым түгел. Менә сезнең каналда да бар ислам темасын яктырту, башка безнең каналларыбызда да, радиода да бар. Әлхәмдүлилләh, дин, ислам темасын яктыртуга яшьләр дә күп килде һәм алар бик матур итеп ислам дөньясын яктырталар. Мәҗлес дәвамында мөслимәләр яулык бәйләү остаханәсендә, сорау-җавап бәйгесендә дә бик теләп катнашты. Зал шыгырым тулы. Чөнки без аны үзебез өчен түгел, менә шушы залга килүчеләр өчен оештырабыз бит инде. Аларның күңелләрен күрергә, аларга ниндидер яңалык җиткерергә, аларның күңелләрен шатландырырга ниятләдек бит инде. Һәм инде шушы теләгебезгә ирешергә Раббым насыйп әйләде. Инде залда менә хәзер карап торам, һәр берсенең дә күзләре янып тора. Елмаялар. Һәр берсе дә кеше өчен куаналар. Без бит инде дипломнар да тараттык, номинациялар да бирдек. Менә кеше өчен кеше шатлана белсә, ул иң уңган, иң затлы кеше дип саныйм. Шуңа күрә андый чаралар булып торсын. Кешеләр бер-берсе белән аралашсын, бер-берсенә изге теләкләр теләп яшәсен. Яулыгым, йөз аклыгым дигән әйтем юкка гына халык теленә кермәгән. Яулык көне уңайнан үткәрелгән мәҗлестә Татарстан мөслимәләре өчен милли мәдәниятне таныту, хатын-кызларны очраштыру, аралаштыру, үзара хөрмәт һәм хезмәттәшлекне киләүнең бер үрнәге. Мөршидә Җихан, Фәрид Җәләли, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез.
Hayırlı irtem, эфирде мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Хәзинә сәнгать галереясында Әнәс Тумашев, Мәснәви Хәйретдинов, Нәүфәл Әдиповка багышланган күргәзмә ачылды. Биредә 3 рассамның да иҗат җимешләре тәкъдим ителгән. Күргәзмә 17 мартка кадәр дәвам итә. 3 мартка кадәр күргәзмәләр залында Казан Идел буе халык мәдәнияте образлары дип исемләнгән күргәзмәгә чакырабыз. Биредә Идел буе халыкларының костюмнары тәкъдим ителгән. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле Орча шәһәренең 6 санлы мәктәбендә. Ансамбльнең кабатланмас үз йөзе бар. Ул тамашачыларга гасырлар төпкеленнән безнең көннәргә килеп җиткән милли мирасны татар халкының музыкаль фольклорын театральләштерелгән тамашалар аша җиткерә. Сәнгать җитәкчесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов. Әкият Татар дәүләт курчак театры үз тамашачыларын театр тормышы белән якынрак танышу максатыннан экскурсияга чакыра. Бирегә рәхим итегез. Түбән Кама драма дәүләт театр артистлары Камал театры сәхнәсендә 15 февраль көнне көндезге 1дә тамашачылар игътибарына Алаша спектаклен тәкъдим итә. Ә кичке 7дә Гыргыри кызын бирә спектакле. Кәрим Тинчурин театр артистлары Соба районы халкын яратам битте китте спектакле белән сөендерә. Спектакльдә битеп баручы авыл проблемасы, мәҗбүри кушылган гырыф-гадәт, йола күренешләре җитди урын ала. Әтнә театрында Кар астында кайнар шишмә спектакле. Тәсхирә һәм Әбүзәр тормыш юлы нәрсә белән тәмамланыр? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Бу атнаның мәдәни тормышына кагылышлы вакыйгалары менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре һәм студентлары тарафыннан әзерләнгән тапшырулар циклын дәвам итәбез. Бүген сүз, тел, әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла Баттал турында булыр. Тарихчы, тел әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас Сәйд Батталов 1883 елның 8 декабрендә Самара губернасының Бозаулык өязе Яңа Алтан, Яңавыл авылында таза хәлле зыялы гаиләсендә 5нче бала булып дөньяга килә. Башлангыч белемне туган авылында алганнан соң Оренбургтагы Кәрван-Сарай мәхәлләсе һәм Оренбург Каргалысы мәдрәсәләрендә укый. Соңрак Троицкидагы Рәсүлия мәдрәсәсендә белем алырга тели. Әмма акчасы булмау сәбәпле башта казаклар арасында балалар укыта. Акча туплагач кына Рәсүлия мәдрәсәсенә укырга керә. Рәсүлия мәдрәсәсендә укыган вакытта шагыйрь Мифтахетдин Акмуллага багышланган Акмулла исемле беренче әсәрен яза. Әсәр 1903 елда Казанда басылып чыга. Рус-Япон сугышы башлангач, ул армияга чакырыла. Әмма ялган документ ясатып, Мисырга дип юлга чыга. Ләкин Кырымда бу документны паспортка алыштыра алмый һәм төрек паспорты ясатып Истанбулга китә. Тик паспорт ялган булу сәбәпле Габделбари төрмәгә ябыла. Берничә көннән соң аны Иске шәһәргә җибәрәләр һәм шуннан аңа Мисырга китергә мөмкинлек бирәләр. 1904-1906 елларда Каһирәдәге Әл-Азһар университетында укый. Каһирә ул вакытта мөселман дөньясының теге бер бик мөһим мәркәзе, хәзер дә шулай ул, теге Багдад белән бергә. Аның максаты атаклы Әл-Азһар университетына кергә була. Ләкин матди мөмкинлекләр шушындай булмагач, ул анда теге әзерлек үзлегеннән шушындай төрле курсларда йөри һәм ныклап гарәп әдәбиятын, аннан гарәпнең теге рухи казанышларын өйрәнә. Каһирәгә 1908 елда янәдән килә. Бөтен дөнья мөселманнары конгрессын оештыру теләге белән йөргән Исмәгыйль Гаспралы белән таныша. Исмәгыйль Гаспралының нияте була бирдә гарәп телендә газет чыгару, төркиләр мәнфәгатен күздә тоткан. Һәм шушында ул ни белән Габделбари Баттал белән шараша, һәм егетнең шушындай ние, хәзерлеге, телләрне белү бик ошый, ул аны үзенә шушы газетка тартырга уйлый. Ләкин ул барып чыкмый, һәм аңа инде
Ия Исмағил Гаспралы болай деп, сен енді ватаныңа қойт, ватаныңда сен керектікші деп. 1908 елны ол Оренбургқа қойта. Оренбург бұл вақытта Қазан білән, Уфа білән бірге енді ол татарының мұхим мәркәзі. Берді газет журналлар шыға, 1908 олар 5 еллардан нықлап шыға башлай. Шушында ол вақыт газетсында. Оренбургның ижады ғилми Қазанында қойынды. 1910-1913 елларда Троицкийдағы мәдрәсәдә ғәрәп тілі, әдәбияты һәм тарих оқыта. Бу чорда төрек-татар тарихы дигән хезмәтен яза. Биредә ул булачак хатыны Газизә белән таныша. Һәм алар 1913 елда өйләнешеп, Казанга кайталар. Казанда әдип Хади Максуди белән очраша. Һәм аның чакыруы белән Йолдыз газетасына җаваплы сәркәтип булып эшкә килә. Менә Хади Максуди үзе либерал карашлы кеше, һәм анда менә газетны саклау өчен ул тегелнеләрдә бик каты бәрелергә нитми хакимияткә, ләкин ул кыйммәтен белә. Габделбари Батталның оста язганын һәм аңа мөмкинлек бирә. Бу газетада ул 1917 елга кадәр эшли. 1917 елны бу вакыйгалар башлана, һәм шушы инде хәрәкәтнең үзәгендә, ма кадәр да Казанда кайнаган, Казанның үзәгендә, гыйльми теге татар үзәгендә кайнаган кеше Корылтай газетасы чыгара 1917-18-дә. Аны япканнан соң Алтайга күчә, һәм аннан шунда монда Россия мөселманнарының съездларында катнаша, Казанда, Мәскәүдә булган, һәм аннан милләт мәҗлисенә делегат итеп тә сайлана. Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас контрреволюцион эшчәнлектә гаепләнеп кулга алына. Аны кулга алалар. Һәм монда Галимҗан Ибраһим элекеге дусты әле син шушына әле һаман иректә йөрисеңме ни дигән. Шунда фикердә әйтеп куялар. Хәзер монда кулга алгач, ул берничә ай утыра, аннан кача. Һәм шушында нәтиҗәгә килә. Миңа монда Рәшәйдә калырга инде Советлар Берлегендә ни юк мөмкинлек. Мине эзәрлекләячәкләр. 1920 елның августында Габделбари Баттал чит илгә чыгып китә. 1925 елга кадәр Финляндиядә, аннары Төркиядә яши. 1921-1924 елларда Финляндиядә татар балаларын укыта. Фәнни эш белән шөгыльләнә. Финляндиядагы татар җәмгыятен оештыручыларының берсе була. Биредә ул фин телен өйрәнә. 1925 елда Төркиягә күченә. Анда Төрек филологиясы институты өчен русчадан фәнни әсәрләр тәрҗемә итә. Һәм бирдә ул менә шундый төрле тел институтларында, аннан соң нигә тышкы эшләр министрлыгы карамагында булган тәрҗемәчеләр группасында эшли. Һәм бирдә менә аның төрле тәрҗемә әсәрләре, шушындый тәрҗемә хезмәтләр бар. Хәтта аңа тапшыралар инде кыргыз сүзлеген, якут сүзлегендә. 1927-1947 елларда Тышкы эшләр министрлыгы хезмәткәре булып тора. 1932 елда Истанбулда үткәрелгән беренче төрек теле корылтаенда катнаша. Тарихчы, тел әдәбият белгече, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Габделбари Габдулла улы Баттал Таймас 1969 елда Истанбулда якты дөньядан китә. Кабере Истанбулның Караҗа Әхмәт зиратында, Зәки Вәлиди кабере янында урнашкан. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Алып баручы Эльза Әхмәтҗанова белән без хәзер элемтәдә. Эльза, хәерле көн. Гөлназ, хәерле көн, исәнмесез. Бүген без тамашачылар белән бергә Габдулла Тукай музеенда ачылган үзенчәлекле татар календарьлары күргәзмәсендә булып кайтырбыз. Студиябызның кунаклары белән тиздән булачак вакыйгалар, Кәрим Тинчурин театры әзерләүче рэп-опера премьерасы һәм Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең туган көнендә узачак чаралар хакында сөйләшү алып барырбыз. Рәхмәт, Эльза. Әбіз яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Син галимме? Әллә мөгаллимме? Язучымы, әллә яучымы? Эшчеме син? Әллә көрәшчеме, быраулаучы, әллә аучымы, итекчеме, әллә җитәкчеме, бер баймы син, әллә сукбаймы? Шәҗәрәңне бәлки белмисеңдер.
Беләсеңдер мәгәр Тукайны. Зур шәһәрдә гомер итәсеңдер, авылдадыр бәлки яшәвең, кем булсаң да кан кардәшем дие. Туганым дип сиңа дәшәмен. Кан кардәшем минем, туган кайым, милләттәшем, газиз татарым. Татар иле синең ватаның ул. Татар иле минем ватаным. Минеке дә, синеке дә. Димәк ул безнеке, барыбызныкы. Татар иле безнең мирас бит ул. Безнең мирас бары безнеке.